Ошол орунда көпүр иде. Анын бийиклиги 5 метр асты. Хәзерге грунтозасыпный көпүргө караганда иминлик ягыннан бик ката опасный участок бу. Яшелүзән районының Нурлат авылы янындагы яңа көпер иминлек һәм ныклык буенча барлык таләпләргә туры килә. Аның үзенчәлекләре турында безгә шушы объектны төзүче оешма җитәкчесе Руслан Шәрәфетдинов сөйли. Элекке көпер түбәнлектә урнашканга трасса бик сүзәк булган. Хәзер туфрак ташып җирне күтәрткәннәр, бурылыш кискен булмагач, ерактан килгән машиналар да күренә. Кирәклеге булды көперне өскәрәк күтәрергә һәм радиосны зурайтып, жолның иминлек ягы буенча яхшылатырга. Шуңа күрә көпернең бийиклеге 9 метр. Нурлат авылы халкы да яңа көпер төзелүгә шат, тигез киң юлдан йөрисе генә килеп тора диләр. Иң беренче агач көпер торалар без яш чакта. Соңыннан 70 елларда, 70 елларның башында бетонный көпер салдылар. Бер жактан яхшы инде көпер булды, икенче жактан бик текәе төшә торган җире, күтәрелә торган җире. Элеккегә бик каты крутой, бик каты начар асфальтирование булса да, монда бик каты күп авариялар булды. Янлар крутой спуск и крутой подъем вакытында бик каты күп машиналар җиреп теге авариягә чирап та буксовой итеп ятып, менә алмыйчан андый случайлар булды. Нурлат авылында 2000-гә якын кеше яши. Әлеге күпердән тирә күрше районнарга, башка төбәкләргә дә йөриләр. М7 трассасында бүкеләрне урап узу өчен дә бу юл алмаш булала. Күптән көтелгән күперебез, чөнки бу таштыра безне Чуашстан Республикасы белән Козловка, Урмар һәм Терләмә юллары шуннан үтә, һәм шулай ук уң яктан китә безнең Кайбыш районы, Апас, Буа районы һәм Ульяновск трассасына алып чыга торган күпер. Монысы Яшелүзән районының Карамалтау бистәсендәге күпер. Элеккегесе бик тузган булган, моннан республика дәрәҗәсендәге юл уза. Чувашидан халык йөри, и паромдан шәһәрдән инде йөриләр. Күпер төзегәндә терәүләр, баганалар кулланылмаган, ул монолит, ягъни ялгаусыз таштан эшләнгән, шуңа бик нык диләр. Типовой проект түгел, бик катлаулы проект булды. Не өчен дисәгез, обычно куялар типовой балкалар. Бу балкалар типовой түгел, полностью монолитный конструкция, 8 ребродан тора. Күпер астындагы елга Бәллүр дип атала. Дөрес, анда хәзер су юк. Җирле халык әйтүенчә, монда бары тик яз көне генә су барлыкка килә. Карлар эргәч, ташкын ярларына сыймыйча ага икән. Яңа күпер нәкъ менә шул хәлне исәптә тотып эшләнгән дә, ул биек һәм киң, ягъни язын монда зур бозлар килеп тыгылып, су басу куркынычы булмаячак. Һәм заманча технологияләрнең тагын берсенә игътибар итәргә кирәк. Менә карасак, яңгыр яуган сулар турыдан-туры инешкә төшеп китмәй, улаклар аша килеп, менә шушы фильтрда чистарыла һәм шуннан соң гына инешкә агып төшә. Хәзер Татарстанда 38 күпер төзекләндерелә. Ил күләмендәге имин һәм сыйфатлы юллар программасы буенча 3 миллиард сум акча бүленгән. Төзелештә заманча технологиялар кулланыла. Юлларның тигез, күперләрнең ныклыгы икътисадта да уңай чагылыш таба. По национальному проекту «Безопасные и качественные дороги» ил күләмендәге имин һәм сыйфатлы юллар программасы буенча Татарстанда 2017 елдан бирле төзекләндерү эшләре алып барыла. Безнең алда бу программа ярдәмендә төбәк дәрәҗәсендәге юлларның 50%-ын, шәһәрләрдәге юлларның 85%-ын тәртипкә китерү бурычы тора. 2024 елда бу максатка ирешәчәкбез. Выходим к этим цифрам на 24 год. Татарстанда күперләрне төзекләндерү эшләре киләчәктә дә дәвам итә. Хәзер 400-гә якын объект ремонтка мохтаҗ. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятдинов, Яңа Гасыр каналы.